Республикада миграция сәзәтін ғәмәлгә ашыру мәсьәләләре турында Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан халыклары дуслыгы йортында түгәрәк өстәл утырышында фикер алышты. Дәүләт Советы депутатлары Татарстан Казанышлар Республикасы масштаблы автобус марафоны кысаларында шәһәрләр һәм районнарга килүләрен дәвам итте. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә. Алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Төньяк башкалада Ленинградны фашистлар блокадасыннан азат итүнең 80 еллыгын билгеләп үттеләр. Бу датага Россия президенты Владимир Путин катнашында митинг узды. Халак булган яклаучыларны искә алырга Санкт-Петербургка илнең барлык җитәкчелеге, шулай ук төбәкләрдән делегациялар килгән иде. Татарстаннан парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Халыклар дуслыгы йортында түгәрәк өстәл утырышында миграция сәясәтен тормышка ашыру турында фикер алыштылар. Утырышны Дәүләт Советы рәисе, Татарстан халыклары ассамблеясы советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин уздырды. Хәзер республикада 87 мең ярым чит ил гражданнары бар. Дәүләт Советы депутатлары Россия кануннарына төзәтмәләр кертергә планлаштыра. Әгәр дә алар илгә кергәннән соң 30 көн дәвамында укуга яки эшкә кермәсәләр, безнең илдән китәргә мәҗбүр булулары турында сүз бара дип билгеләп үтте Фәрит Мөхәммәтшин. Республика милли иҗтимагый берләшмәләре эшенә аерым тукталдылар. С момента учреждения ассамблеи 1992 год, кто помнит, география национального движения республики постоянно ширится. Наши ряды пополняются новыми участниками, растет состав национальных общественных объединений. Казанның Вахитов районы оешуга 50 ел тулуга багышланган тантаналы чара Камал театрында узды. Кичәдә катнашучыларны һәм кунакларны республика җитәкчелеге исеменнән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Вахитов районы 1973 елда төзелгән. Бүген биредә 85 меңнән артык кеше яши. Район территориясендә зур оешмалар эшли, социаль инфраструктура үсеш алган, район үзәге Казан Кремле ел сайын берничә миллион кешене җәлеп итә. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, шәһәрнең тарихи өлешен үзгәртеп куруга Казанның 1000 еллык юбилеена әзерлек зур этәргеч була. Ул вакытта Татарстан дәүләт киңәшчесе, республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев ярдәме белән тузган торакларны бетерү буенча масштаблы программа эшли башлый. Шуның нәтиҗәсендә 17 меңнән артык гаилә төзекләндерелгән фатирларга күчә. Республика парламенты җитәкчесе Вахитов районы ветераннарына рәхмәтен белдерде. От года к году трудом и усилиями район хорошеет. Строятся современные жилые комплексы, капитально ремонтируются дома, появляются новые общественные пространства, аллеи, парки, оригинальные газоны и клумбы во дворах. Продолжая традиции, заложенные ветеранами, сегодня в промышленности, здравоохранении, образовании, культуре, в сфере бытового обслуживания Вахитовский район трудится целое созвездие по-настоящему одаренных, успешных профессионалов. Узган атнада депутатлар Татарстан Казанышлар Республикасы масштаблы проектында катнашты. Автобус марафоны Нурлат, Аксубай, Алексеевск районнары, Болгар һәм Чистайда булды. Муниципалитетларның һәм республиканың узган 5 ел эчендә нинди үсеш кичерүе турында сүз барды. Дискуссиялар барышында уңышлар турында сөйләделәр. Милли проектлар һәм Россия президенты Владимир Путинның май указлары кысаларында гамәлгә ашырыла. Ул аны 5 ел элек башлап җибәргән иде. Беренче чиратта алар тормыш сыйфатын яхшыртуга, уңайлы шәһәр мөхите тудыруга, халыкның икътисади активлыгына юнәлдерелгән. Һәр проект федераль һәм республика программалары буларак бара. То есть, например, обустройство парков и скверов, общественных пространств. Опять же, обсуждалось со всеми жителями районов, вот каким должен быть парк, что в этом парке должно быть. Активности для детей, активности для молодежи, активности для старшего поколения. Это говорит о том, что вовлеченность населения в первую очередь должна в национальные проекты. Но, конечно, цифры говорят сами за себя. Все национальные проекты работали в нашей республике очень хорошо. Очень хорошо. Они преображали нашу действительность, улучшали жизнь людей. В дальнейшем они будут продолжены. Обязательно. Узган атнада парламентарийлар үз сайлау округларында эшләде. Мәсәлән, экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек комитеты рәисе урынбасары Тахир Хадиев Азнакай районында булды. Анда гражданнар җыенында катнашып, район хезмәт коллективларының берсе белән очрашты. Алар нефть һәм табигый газ чыгару өлкәсендә шөгыльләнә. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты рәисе урынбасары Камил Садриев төбәк иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә гражданнар белән очрашты. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.